Неужели бу хәбәр чын була? Чын булса бит страм, валлаһи, синең күз тетеп йөргән, күз тетеп кына түгел, минеке дип ышанып торган кызыңны икенче берәү алып китсен, имеш, алып китешкән бит әле тагын синең кулыңа. Синең кулыңа су салырга да ярамаган. Кызым, ник катып торасың син һәйкәл кебек? Эй, әти, әти, син мине барыбер аңламыйчаксың. Ничек аңламыйм инде, моңарчы гел аңлап килә идем бит әле. Әти, миңа инде 4 яшь, мин инде зур кыз. Әйе, сиңа 4 яшь, син, Аллага шөкер, әйе, зур кыз. Мин дә шулай уйлыйм. Миңа 4 яшь, тик һаман һөнәрем юк. Әйе, сиңа 4 яшь, 5 яшь тулгач, без сине өйдә тотмабыз инде болай булгач. Эшкә җибәрербез, яме, кызым? Иртә таңнан эшкә китәрсең, безне ашатырсың. Мин шулай буласын белдем, шуңа зиһенемне эшкә җиктем. Субханалла. Я, нәрсә уйлап бетердең инде, зиһенең нәрсә ди? Әти, мин икенче шәһәргә китәм, үз һөнәремне эзлим. Бу эссегә чыдый алмый ахры бала. Су бирик әле үзенә. Кызым, аңладым. Сиңа су эчәргә кирәк, мә. Әти, һәйкәл су эчми, аңа су кирәкми. Ярый, мин һәйкәл түгел. Әти, миңа актер, режиссер һөнәрләре ошамады. Мин барыбер яңа һөнәр өйрәнәм. Эй, кызым, син бит әле бик кечкенә. Әллә эшсез суккан инде башыңны беләсең. Һәйкәл кебек катып тора. Һава кертигән. Киләме, кызым? Килә, чәчесе керә. Кил. Утыр әле бии матурның корсагына. Кил, утыр, кил. О, ниһаять көлде. Хәзер менә тыңла, кызым. Һәр нәрсәнең үз вакыты бар. Башта сиңа үсәргә кирәк, балалар бакчасын тәмамларга, мәктәпкә укырга керергә, мәктәпне тәмамларга, аннары югары уку йортына керергә, аннан соң инде һөнәр үзләштереп эшли башларга. Бер караганда бик катлаулы, әйме? Мин инде үстем, мин сине аңламам. Ярар, син үскәнсең икән, димәк, мин синең бөтен уенчыкларыңны алам да, я ташлыйм, иң яхшысы, берәрсенә бүләк итәм, рәхәтләнеп уйнасыннар шунда. Әти, ә миңа нәрсә уйнарга ярамый мени? Юк инде, үскәч уенчык уйнап утырмыйлар. Менә минем уенчык уйнап утырган күргәнең бармы соң? Юк. Бирәм, күрмәгәч. Монсын да бирәм, берсен дә калдырмыйм. Үскәнсең икән, яңа һөнәр кирәк булгач сиңа, бөтенесен дә берәрсенә бирәм. Ура, таптың! Ә хәзер бар син кач, Зөбәйдә! Юк инде, Һ хәрефе. Безнең Зөбәйдә үскән, аңа яңа һөнәр кирәк. Ул безнең качышлы уйнап йөрми хәзер. Ничек инде? Мин хәзер кем белән качышлы уйныйм соң? Әти, мин бер кая да бармам. Минем Х хәрефе белән уйныйсы килә. Ниһаять, минем кызым безнең белән кала. Кил. Ә нинди уен уйныйбыз? Мин әле уйлыйм. Мин бит тиз генә шулай уйламам бит. Әйдәгез, сүз әйтеп уйныйбыз. Мин беренче әйтәм. Һәйкәл. О, һөнәр. Зиһен. Шәһәр. Һава. Афәрин, Зөбәйдә. Синең бит инде һөнәрең бар икән. Нинди? Син бит башка кызлар малайларга хәрефләр өйрәтәсең. Әйе шул. Рәхмәт сиңа, Һ хәрефе. Син булмасаң, Зөбәйдә башка һөнәр сайларга икенче шәһәргә китеп бара иде, валлаһи. Сезгә ярдәм итә алгач, мин бик шатмын. Ә хәзергә сау булыгыз. Хуш. Сау бул. Кызым, бас әле яңадан һәйкәл булып. Мин бит синең кемне уйнаганыңны аңладым. Дуслар, безнең каналга язылыгыз. Безгә лайклар куегыз. Һәйкәл кебек катып тормагыз, актив булыгыз.